Hürmetli укытучылар, тиздән яңа ел. Бәхет шатлыклары, борчу мәшәкатьләре, хезмәт уңышлары, искә ала торган вакыйгалары, куанычлары, күңел дәртен биреп башкарган эшләре белән тарихка кереп калачак 2021 елны узатабыз. Укытучы чиксез ихтирамга лайык олуг зат. Yıllar boyu yüzlegen, münglegen балага жан жылысын, энергиясын, keçin içkirsiz rәвештә өләшүче дә ул. Яшәешне алга этәрүче, дөньяга матурлык истәүче, акыл һәм зиһен белән кечкенә генә сабыйдан шәхес үстерүче дә сез, хөрмәтле укытучы коллегалар. Мин Яшелүзән шәһәре 5-нче гимназиясенең география укытучысы Фәнүзә Исмәгыйлова. Узак еллардан бирле үз педагогик хезмәтемдә Мәгариф журналын файдаланам. Алдынгы карашлы укытучыларның эш тәҗрибәләрен өйрәнәм. Шул нисбәттән быел мин үзем дә беренче мәртәбә тәҗрибәмне Африка темасына кереш дигән дәресемне журналга тәкъдим иттем. Һәм ул басылып чыкты. Бу минем өчен олы шатлык булды. Кадерле укытучылар һәм тәрбиячеләр, үз укытучыларыгызның олы ихтирамын казанып, чиксез рәхмәтләрен ишетеп, кадер-хөрмәттә яшәгез. Яңа елда сезгә сәламәтлек, гаилә тигезлеге, хезмәт уңышлары, авырлыкларны җиңеп чыга алырлык көч-куәт телим. Янәшәгездә һәрчак тугры дусларыгыз, ышанычлы хезмәттәшләрегез булсын. Яңа ел белән сезне.